Район мәдәният йортында балалар сәнгать мәктәбендә шөгыльләнүчеләрнең иҗат концерты узды. Сәнгать мәктәбе укучылары уку елын ел сайын шундый иҗат концерты белән тәмамлыйлар. Быел да мәктәп коллективы үзләренең матур традицияләренә тугрылыклы калдылар. Чарага килүче кунаклар әтияниләр һәм тамашачыларны төрле бәйге һәм фестивальләр җиңүчесе Мирас вокаль-инструменталь ансамбле каршы алды. Аларның җырлары белән хозурланган кунаклар мәдәният йорты фойесында рәсем сәнгате бүлеге укучыларының рәсемнәре, кул эшләнмәләре белән таныштылар. Укучыларның үз куллары белән матурлык тудыруларын күрделәр. Быел һәм алдагы елларда дип әйтсәк була инде безнең мәктәпнең иҗади коллективларының инде уңышлары бик зур. Республика, бөтен Россия күләм уза торган конкурсларда инде безнең зур нәтиҗәләребез бар. Шуңа күрә бүген менә шушы коллективлар инде әти-әниләр алдында, райондашларыбыз алдында чыгыш ясыйлар. Мин Мөслим сәнгать мәктәбендә 2нче ел йөрим. Миңа монда бик ошый. Без монда төрле һөнәрләргә өйрәнәбез. Ковровая вышивка белән чигергә һәм японская техника белән киносайга эшләргә. Һәм без рәсем бүлегенә йөрибез. Монда бик күп һөнәрләр бар. Мин сәнгать мәктәбенә йөрим. Рәсем бүлегенә. Без монда киносайга дигән техника өйрәнәбез. Рәсем ясарга өйрәнәбез. Укытучыгыз кем һәм уллан укытучыгыз ошыймысың? Безнең укытучы Талипова Гөлназ Расимовна. Мин аңа йөрергә нык яратам. Тамашачыларга тәкъдим ителгән Йолдызлык илендә дип исемләгән иҗат концерты 2 сәгатьтән артык дәвам итте. Концерт дәвамында сәнгать мәктәбе укучылары һәм укытучылары үзләренең иҗатларын, күңел җылысын һәм яхшы кәефләрен бүләк иттеләр. Мин рәхәтләнеп килдем бүген карага кызымны, музыкальный мәктәпне тоже бик нык яратам. Балам, кызым бик дәртләнеп йөри. Ул бит әле теге бардың да кайттан түгел, укытучыбызны бик нык ярата, Мөршидә апасын үлеп ярата. Алга таба да йөрсен инде дип өметләнәбез инде. Теге әзрәк җылаулар була инде, бармыйм, алҗадым дип әйтүләр дә бар инде. Аллага шөкер. Бу көнне сәхнәдә классик һәм заманча авторларның әсәрләре яңгырады. Яшь, әмма шактый талантлы музыкантлар һәм аларның укытучылары башкаруындагы концерт номерлары үзләренең төрлелеге, башкару осталыгы белән тамашачыларны таң калдырды. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.